Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Мен sizni Yekaterinburg şəhərində ornaşqan burunғы tatarlar сәүдәгәрләрнең йортлары белән таныштырасым килә. Мин менә укыган чакта Екатеринбургта, ул вакытта Свердловск шәһәре, журналистика факультетында, университетта укыган чакта шушында ерак түгел Ленина 13-нче йортта хәрби кафедра урнашкан иде безнең университетның. Шунда укыгач инде без өйлә вакытында бер ашханага, икенче ашханага шушында йөргәник, шушы урамнарны узып, бер дә игътибар итмәдек. Безгә вакытта әйтә торган кеше дә булмады. Менә мәсәлән, Свердловск шәһәрендә хатта татарлар да белмәде, анда торган, яшәгән, мине белгән татарлар. Менә мәсәлән, шушы урамда, мәсәлән, Сака Иванцети урамында татар байларының йортлары бар дип. Дүшәмбе сайын без Тулай торактан трамвай белән тыгылып шунда вагонга, хәрби кафедрага укырга барадык идек. Шунда ахыргы тукталышы Сака Иванцети дип. Ахыргы микән? Әле бер тукталышмы калган шул теге хәрби кафедрага. Шунда игълан итәләр трамвайда Сака Иванцети тукталышы дип. Бер кайчанда бер фикер ул тудырмыйдыр, чөнки безнең татар сәүдәгәрләрнең йортлары шунда әле сакланып калган икән дип, шундый мәгълүмат бездә булмаган, кызганычка каршы. Җәмәгать, инде менә рөхсәтегез булса, мин күчәсем килә. Мәгълүматка тулдан туры, турыдан туры. Икәү дә килешеп тора икән. Шуларның йортлары хакында сөйлисем килә. Менә бу берсе элек нәрсә дип әйтәләр? Мавританский стиль диләрме? Мәсәлән, берсе урыс. Менә борынгы урыс халкы стиле дип атала менә шушы. Менә бер туганнар яшәгән шушында Агафуровлар, Камалетдин һәм Зәйнетдин. Алар инде 18-нче елны граждан сугыш вакытында инде Ирак төньякка киткәннәр. Гафу итегез, Ирак көнчыгышка. Аннан инде Япониягә күчкәннәр. Шуннан соң инде шулай шунда нәселәндә инде хәзер яши дип уйлыйм. Алар киткәч, ничә ел узгач, менә шушында тикшергәннәр. Хак булса, шул сүзләр бер кисәк алтын тапканнар. Алар менә бу революция, граждан сугышы озакка узмас, бәлки без әле борылып кайтырбыз шушында дип, шуны алтынны кисәген шунда бер сер урынга яшырып куйганнар. Нәрсә әйтәсем килә? Инде ул видеоларда бар, Татарстанның безнең телевидение каналлары күбесе күрсәтте инде. Шунда да безгә артык булмас, татарларга үзебезнең шундый танылган шәхесләр хакында белергә. Ул билим бер кайчанда зыян китермәс. Чөнки без үзебезнең Татарстаннан ераграк барган чакта бүтән илләргә, бигрәк тә төрки илләргә, анда үзебезнең халкыбыз хакында сөйләсәк, шул менә бер сөйләргә үзе кызык кисә дә була, инде мәгълүмат булыр ул. Менә мәсәлән, революция кадәр татарлар ничек
яшәгәннәр дип. Мин инде бер мөмкинлек булса Оренбургда Хусайновлар бер туганнар бик танылган, әллә беренче гильдия купец ул, шул купец сәүдәгәре булган инде. Аның хакында хатта урыслар да рәхмәтләрен белдергәннәр. Әле мин ишеткәнем, шушы кайтканым Оренбургга, хатта бер ханым урыс милләтеннән һәйкәлгә анарга акча җыярга уйлаган. Ул безгә бик файдалы бер ярдәм итте дип. Шундый максаты булган, анарга аңлаттырганнар, бездә мусулманнарга килешми, шундый һәйкәлләр төзергә дип, нәрсә дип, шуңа күрә имеш ул акча җыйган да имеш бер такта теге. Нинди була, гипсовыймы, ниндиме инде, шунда язып куйган үзенең рәхмәт сүзләрен. Мин аны быел җәй көнне Оренбургда узганда, шул бинаның стенасында дувар дип әйтәләр төркләр, шунда видеога төшереп куйган идем. Инде ачуланмасагыз, инде бик күп әңгәмә булды дип, мин инде менә хәзер әйтәсем килә. Бу архитектура ягын әйттек инде. Хәзер менә монда Татарстанның ничек әйтергә, даими рәвештә вәкиләте кайчан төзелгән, менә әйтәсе килә. Шул гасыр башында инде төзелгән, 19-нчы гасыр башында. Аның нигезендә ишу гаиләнең династия әйтәләр. Шунда менә шунда килгән ул Агафуров булган, бер ничек инде хәрби хезмәттә булган солдат дип атыйлар инде, Хисамиддин Агафуров. Ул шул теге отставкага чыккач, алар элек менә әллә белмим 25 ел шул хезмәт иткәнме, шул бәлки булгандыр. Анда Екатеринбургта урнашкан да инде. Сәүдә белән шөгыльләнергә уйлаган, товарларын иң менә таралган шундый иң кирәкле товарлар, җимеш, чәй, шырпы, тәмәке, шуларны алган да, шуннан соң инде сәүдә белән шөгыльләнә башлаган. Хатта анарга икенче гильдия купец дип инде сәүдәгәр документына хатта биргәннәр. Соңдан инде ул ике баласына, малайына тапшырган үзен эшләрен. Бу малайлары акыллы булып чыкканнар. Әле без беләбез бит, мәсәлән, Демидова дигән каменный поясны укыгансыздыр әле. Башта нәселдә бабасыны бик шундый уңган булган, малайы да әллә нинди яман булмаган, оныгы инде, оныгымы җилгә чырган инде. Бу монда киресенчә менә оныкларына караганда киресенчә менә бу Камалетдин, Зайнетдин, алар атасының эшен саклап калганнар һәм киңрәк инде киңәйтеп җибәргәннәр эшләрне. 20-нчы гасыр башында менә шушы аларның йортлары, мин менә әйтәсем килә, хатта мин аяк кием эзләгән чакта спорт белән шөгыльләнергә, физкультурага йөрергә, урысча кеды диләр, кроссовки диләр, инде кроссовкалар дип килгәнем мин шушы Вайнер урамында. Хатта миңа яри рәхмәт, алар мине ничектер шаттылар да мине. Кызлар анда кибетчеләр миңа тәкъдим иттеләр. Мин әйтәм, сез үзегезгә яшереп куйгансыз дип мазаклыйм инде. Безгә журналист, булачак журналистларга инде ярамый алай. Юк, ди, алыгыз ди, менә үзебезгә алып куйган ик, размеры килешмәде. Сездә нинди размер? Мин әйтәм, 41-42. Яри, менә шул иң шул килеп тора, сезгә дип сатып җибәрделәр. Шул йортта ул элек шул эленеп торган, мин аны бер табырмын да, бәлки мин аны теләсәгез, әле бар миндә видеода да ул. Шунда Агафуровлар, братья Агафуров дип язып куйган, шул кибеттә булган икән алар. Әллә хак булса бер катында яшәгәннәр, бер катында сатып торганнар. Шунда мин аны сөйләгәнем. Аларның теге товарлары төрле ассортимент дип әйтәләр, инде киңәйеп киткән. Алар инде алтын, көмеш, төрле нәрсә инде җиһаз диләрме инде.
сатканнар. Сәгатьләр, парфюмерия, ислема инде шул нәрсә әйтәләр инде. Аяк киеме һәм бүтән. Ау эчендә җиһазлар сатканнар, галантерея җиһазларын сатканнар инде. Менә 1903 елны хатта шушындый уңышларга ирешкәннәр Агафуровлар, бертуганнар. Хатта аларда Пермь, Түмән шәһәрләрендә кибетләре ачылган. Бүлек инде, сәүдә бүлекләре ачылган Пермь, Түмәндә шәһәрләрендә һәм Ирбит ярминкәсендә дә ачылган. 1912 елны Агафуровлар кибетләрен ачканнар, хатта Мәскәү шәһәрендә, тагы инде хатта Варшава шәһәрендә. Әле бит хак әйткән берсе татарлар турында, әгәр дә революция булмаса, ул урыс кешесе әйткәнме берәү, шундый танылган адәм. Татарлар ди бөтен Рәсәйне басып алачак иде ди, байлар ди шул менә. Инде аларның байлыгына килсәк инде, ул үскән, әмма шуңа карамастан алар комсызлык, теге байлык җыю андый сәләтләре бик төп максаты булмаган инде аларның. Сәләтләре булмаган шундый. Алар шул килгән акчаны барыш дигән, ул менә урыс шул барыш дигән, шул барыш, ягъни килә торган акча. Алар төрле сәүдәгә кулланганнар, хатта хәйрия эшләргә керткәннәр. Инде аларның шул теге эшчеләре булган, шул эшчеләр кем мохтаҗ, шуларга һәммәсенә алар ярдәм итеп торганнар. Ул менә алар теге үзара ярдәм итү касса, ягъни касса взаимопомощи хатта оештырганнар алар. Ул вакытта 10,000 сум инде бик зур акча дип саналган әле. Беләсез инде ничә, әллә 3 суммы бер сыер торган. Мәсәлән, инде хәйрия хакында сөйләсәк инде, алар күбесенчә тик мусулманга ярдәм итү дип шундый максат белән эшләгәннәр, тырышканнар, мәчет төзгәннәр, хатта мәктәп балалар теге өчен мәктәп төзелгәннәр, мусулман балалар өчен, сабыйлар өчен. Менә мин аны теге шул онттым инде, исеме бик катлаулы исем, бер революционер. Искә төшкәч, бәлки әйтермен, язып куермын. Шул урамда якын гына, шушыннан ерак кына түгел, анда ни дигән бар мәдрәсәме, мин аны хатта видеога төшердем, кирип. Видеоларга төшереп, иченнән кирип, бер җен күрсәттем анда. Бер бүлмәсе теге намазлар укырга дип ясаганнар, бер бүлмәсен. Анда хатта мин шул теге михраб дип әйтәләрме? Михраб теге. Михрабты хатта кирпичтән салган, шул күренеп тора урамнан. Аны сөйләгәннәр, менә татарларга бирәләр, татарлар ничектер аны кулланалар дип, кызганычка каршы шулай калды инде ул. Менә тагы нәрсә әйтәсем килә. Алар шул мәчләргә ярдәм иткәннәр. Алар тик кунаклап торганны, кунак итеп торганнар, инде күчтәнәчләр таратып, шул теге мусулман бәйрәмләрендә бер кайчан аларга әйткәннәр, менә рәхмәтләрен белдергәннәр. Шул бер туганнарга, шул бер туганнан берсе инде җавап биргән. Ул акчабыз